الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب بزغاه الله تعالى سبحانه وتعالى مقتولارыбыз, хаматларыбыз, шүкранарыбыз булса иде. Пәйгамбәребезгә салаватларыбыз һәм сәламнарыбыз булса иде. Аллаһумма зидна илман нафиан я раббал аламин. Инде Раббыбыз безләргә хәерле гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәребезне файдалы итеп кулланып яшәргә насип әйләсә иде. Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышында һәм инде без мөселманнарга инде игътикадыбызда инанырга тиешле булган инде бер зур олуг бер вакыйгадыр. Һәм инде динебездә шушы Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасына инде бәйле рәвештә инде сүрә дә бар, ул Исра сүрәсе. Һәм инде карасак, Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасы ул нәрсәсе белән башка вакыйгалардан аерыла һәм нәрсәсе белән ул безгә кыйммәтле дип карасак, иң беренче ратта Исра ул инде Аллаһ Тәгалә каршында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең олуг бер мөгъҗизасы дип әйтик. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытында менә сез күз алдыгызга китерегез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер төн эчендә, ягъни шушы Мәккә җирлегеннән Әл-Акса изге җирләргә барып, аннан Аллаһның каршына инде күккә инеп Аллаһ белән очраштым дип, инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм җиткергәч бер төн эчендә инде бәндәләр бу әйбергә ышанмадылар, инанмадылар. Һәм кирәк кактылар һәм әйттеләр, Пәйгамбәрбез пәйгамбәр тилергән, ул начар сүзләр сөйли, ялганлый башлады дип, инде шушындый сүзләр әйтә башладылар. Һәм инде Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасының иң беренче төп инде гади генә әйткәндә максаты ул Аллаһ Тәгалә каршында шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм биргән мөгъҗизаны кабул итеп, күңелебездә инану һәм инде шушыңа инанып яшәүдер. Һәм инде шушы вакыттан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде кайтканнан соң инде шушы Пәйгамбәрбезне кабул итмәгән Курайш кабиләләреннән баккан Мәккә мөшрикләре әйттеләр, инде Пәйгамбәр ялганлый дип, һәм Абу Бәкргә килделәр, әйттеләр, менә синең дустың, синең якын иткән кешең Пәйгамбәр инде ялган сөйли башлады, ниндидер бер начар әкиятләр сөйли башлады дип әйтеп, инде хәтта Абу Бәкрне инде шушы юлыннан Пәйгамбәребезгә иярүдән, Пәйгамбәребезне тыңлаудан кире алып китәселәр килде. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең инде дөрестлегендә, хаклыгында Абу Бәкрнең һич тә шиге юк иде. Һәм мин шуңа күрә аңа килеп әйткәч, әйе, менә Пәйгамбәр Мөхәммәд шулай дип сөйли дигәч, әйе, Абу Бәкр әйтте, әйе, аны әгәр дә Аллаһның илчесе, әйе, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу сүзләрне сөйли икән, мин аның барча сүзенә дә инанам. Әйе, ул бер вакытны да ялган сөйләмәде һәм яңа сөйләмәс дип, инде аның сүзләренә ул исбатлау бирә. Һәм инде шуннан соң Абу Бәкргә инде нинди кушамат, нинди зур олуг бер дәрәҗә бирелә, әс-Сиддиқ. Ягъни инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә тугры дусты, һәр барча сүзенә, гамәлен шушы динендә булган, яки да хәтта тормышта булган әйберләрен дә аның кабул итүче дигән инде зур олуг бер дәрәҗә бирә. Һәм инде шушы Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасының асыл бер максаты дип әйтик, шушы безнең иманнарыбызга бер имтихан һәм иманнарыбызга бер ныклык кертү. Ягъни без Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең динендә булган һәр барча әйберләрне кабул итәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән булган, аның белән булган вакыйгаларны без инде инанып күңелебез белән кабул итәбез. Һәм инде шушы Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасының иң хикмәтле ягы ул да булса иманнарыбызга имтихан һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер мөгъҗизасыдыр.